Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар. Эфирда шәһәр мөхит тапшыру. Бүген кунагыбыз Әлмәт шәһәре мәгариф идарәсенең милли мәсьәләләр буенча урынбасары, Бөтендөнья татар конгрессының Ак калфак җитәкчесе, шагыйрә, Рафаэль Туфатуллин исемендә премия лауреаты Сирине ханым Җиһаншина. Хәерле кич, Сирине ханым. Хәерле кич, хөрмәтле тамашачым, хәерле кич. Безнең сөйләшүебез әлбәттә инде төрле өлкәләрне карар, шулай да төп сүзебез ул милләт мәсьәләсе турында булыр. Сезнең төп эшегез бүген көндә мәгариф идарәсендә милли мәсьәләләрне кайгырту. Әлбәттә инде ул бер мәгариф идарәсе белән генә чикләнмәс, чөнки шәһәрдәге, райондагы бөтен милли эшләргә кагылышлы чаралар ул сезнең җитәкчелектә, сезнең белән бергә һәм инде аның ниндидер бер нәтиҗәсендә сездән сорыйлар. Менә мәгариф хезмәткәре буларак, әлбәттә инде бик күпләрне борчый ул милли тәрбия һәм милли укыту. Бүген көндә безнең районда, шәһәрдә якынча ничә процент, әгәр дә без процентна балсак, бала милли белем һәм тәрбия ала? Бүгенге көндә 36% артык татар баласы туган телдә белем һәм тәрбия ала. Менә Әлмәт өчен, Әлмәт районы өчен әлбәттә инде бу бик артык югары күрсәткеч дип әйтеп булмый. Чөнки сәбәпләре дә күпләргә билгеле. Ул 17нче елдагы менә шушы телгә карата мөнәсәбәт, мәктәпләрдә, уку йортларында тикшерүләр ул укытуга булган ихтыяҗны да киметте, дәртне дә сүндерде. Шулай да бүген көндә аның сәбәбе нәрсәдә дип бармы менә ачыклаганы, шундай Әлмәт бит инде ул билгеле бер үзенчәлекле шәһәр дип әйтсәк тә була. Менә шушы күләмдә генә укытылуны ничек аңлатырга мөмкин? Менә шушы 36%-ка районыбыздагы бөтен татар мөхитлы, татар авылларында укучы, тәрбияләнүче балалар керә. Гомумән алганда безнең 28 мең бала мәктәпләрдә белем тәрбия ала. Шуның 47% татар балалары. Әлбәттә безнең өчен ул күрсәткеч әле яулыйсы үрләр алдадыр дип уйлыйм, чөнки ул күрсәткечләр елдан-ел күтәрелә бара, динамика бар. Бер генә процентка булса да, 2 генә процентка булса да татар балалары туган телләрендә белем тәрбия алырга мохтаҗ бүгенге көндә, чөнки әти-әниләр балалар бакчасында шулай ук төркемнәр ачылган, әти-әниләр үстәлекләре белән балаларны мәктәпләрнең татар мөхитле мәктәпләргә, шулай ук татар класслы, татар укытылы мәктәпләргә, татар класслы мәктәпләргә алырга җибәргә теләкләре бар. Менә 2 ел элек безнең Адамнар билингваль комплексы ачылды. Ул шулай ук 3 телдә белем тәрбия бирә торган мәктәп. Безнең инде үзенең тарихта урыны, милләтебез арасында, гомумән шәһәребездә генә түгел, районыбызда гына түгел, республикабызда үз урыны булган татар гимназиябыз бар. Менә 15 мәктәп ул безнең татар мөхитле, татар телле балаларны тәрбияли укыта торган мәктәпләр. Әле менә быел уку елында бит беренче мәктәптә үзгәртеп корганнан соң лицей статусы белән ачылды. Анда менә татар теленә караш ничегрәк, чөнки нәйсәк тә ул бит тарихлы мәктәп, шәһәрнең беренче мәктәбе, нигездә татар балалары өчен ачылган дигәндәй. Бүгенге көндә анда менә татар мөхите ничегрәк, бармы, сизеләме? Бөтен мәктәпләрдә дә төрле милләт балалары укый. Әлбәттә инде ул безнең гасырлы, тарихлы беренче мәктәбебез татар балаларында тәрбияләүгә зур игътибар бирә бүгенге көндә, чөнки мәктәп җитәкчелеге беренче көннән үк үз алдында шундый бурычлар куйды. Бүген менә 1 сентябрьдә беренче класска, беренче сыйныфларга 2 татар
класслар ачылды. Димәк, ул 60-тан артык бала туган телдә белем тәрбия алачак дигән сүз. Һәм инде һәрбер мәктәптә, шулай беренче мәктәптә дә татар тәрбияле класслары җыела. Ул нәрсә дигән сүз? Балаларны татар балаларын туган телдә сөйләшә торган балаларны бер класска туплап, укытучылар өстәмә чаралар үткәргәндә гомумән милли мөхитле класслар дип менә шундый тәрбиядә бирелә мәктәпләрдә. Менә сез бит инде шактый күптәннән шушы мәгариф өлкәсендә, шушы милли мәсьәләләр белән сезнең шушы эш тәҗрибәсендә башка милләттән булып татар телен өйрәнергә теләк белдергән гаилә, балалар очраганы булмадымы? Бар, әлбәттә. Бүгенге көндә бит инде без күп милләтле районда яшибез. 62 милләт яши безнең районда. Шуның өчен инде без менә әлбәттә башка милләт балаларына үз туган телләрендә белем тәрбия алу өчен якшәмбе мәктәпләре оештырылган. Бу бер һәм ул балалар менә таҗик балалары, үзбәк балалары, Азәрбайҗан балалары, аларның телләре безгә якын бит. Шуның өчен алар рәхәтләнеп татар төркемнәрендә татарча өйрәнүгә зур теләк белдерәләр. Гаиләләр белән эш алып барыла. Зур чараларда катнашалар ул гаиләләр. Әле менә 21 ноябрь көннәрендә республикабызда ел саен үткәрелә торган якшәмбе мәктәпләренең конкурсы зона этабы әлбәттә үтә. Шулай укганда менә туган телдә зур чара булачак, туган телдә татар телендә дә катнашу мөмкинлеге тудырылган. Менә сез әйткән милләтләр ул күбрәк миңа калса дин белән дә безнең халкыбыз белән берләшкән. Әлбәттә инде бүгенге көндә кайдыр бердәм дәүләт имтиханнарын бирү белән бәйле рәвештә кемнеңдер ата-аналары үзе татар телендә укып ниндидер биелекләргә ирешә алмадык дигән сәбәпләр белән кайсыдырның бәлкем үзаң дәрәҗәсе түбән булып күбрәк сәбәпләре бар. Әлбәттә урыс классларында урыс телендә белем алуны телиләр. Алар гариза язып бит инде бүген 1-5 сыйныфта әти-әниләрнең гаризасы белән кабул ителәләр. Менә әти-әниләр белән сөйләшеп, аларны шушы милли юнәлешкә кертергә кадәр ул ата-аналар җыелышында гына микән? Бәлки уйлап карасаң, әлбәттә инде бүген төрле түгәрәкләрдә күп ата-ананың баласы белән күрергә, аралашырга да бик вакыты да калмый. Чөнки һәрберебез ниндидер баласының уңышка ирешүен көтә, үзе бала вакытта булдыра алмаганны баласыннан өмет итә бит инде. Бу кешенең психологиясы да шундыйдыр. Һәм менә үзем менә шундый ой килде. Без шундый русча белем биреп, урыс мөхитендә тәрбияләтеп, соңыннан ул бала безнең өчен Алла сакласын шәм куярга чиркәүгә бармас дип әйтә алмый бүгенге көндә. Менә ата-аналарны шушы әйбердән сакласак иде диясем килә. Чөнки ничек кенә карасак та без берәүдә мәңгелек түгел һәм киләчәктә олайган көндә балаларыбызны, оныкларыбызның кадерен күреп, алар янәшәсендә булып үзебезне кирәкле кеше итеп тоясыбыз килә бит инде. Бик дөрес. Һәм менә шушының белән бәйләп әйтеп үткәнебезчә, сез бит әле шушы муниципаль җирлектәге Аккалфак хатын-кызлар оешмасының җитәкчесе. Әлбәттә инде алар бөтенсе иҗтимагый эшләр, гади генә әйтеп әйткәндә, бушка йөгереп йөри торган хезмәт. Һәм менә аның миссиясе, аның максаты бүгенге көндә нәрсә әлеге җәмгыятьнең? Әйе, менә мин инде хезмәтем буенча да, иҗтимагый юнәлешем буенча да милләтемә хезмәт итәм дип уйлыйм. Һәм ул минем йөрәгем чакыруы, чөнки туган телен яратмаган, туган җирен яратмаган, халкын яратмаган кеше бу эшне булдыра алмый. Аккалфак хатын-кызлар оешмасының төп миссиясе, төп юнәлеше ул туган телне саклау, гаиләләр бердәмлеге һәм халкыбызның матур традицияларын, гореф-гадәтләрен киләчәк буыннарга тапшыру. Һәм инде ул әлбәттә
балалар бакчасынан, гаиләдән башлана. Балалар бакчасына килгәч, шушы матур традициялар үрнәгендә әби-бабайларны, әти-әниләрне җәлеп итеп төрле чаралар аша туган телгә мәхәббәт тәрбияләнә. Башка төрле милләт балаларына татар теле өйрәтелә. Менә шушы юнәлеш ипләп кенә мәктәпләргә кереп китә. Һәм инде бала шәхес булып тәрбияләнсен өчен, аннан киләчәктә җәмгыятькә файдалы кеше үстерер өчен, әлбәттә, ялгыз укытучы гына да, ялгыз иҗтимагый кеше генә дә ялгыз гына эшли алмый. Моның өчен бердәмлек кирәк. Гаилә, балалар бакчасы, мәктәп бердәмлеге һәм менә иҗтимагый оешмаларның бергә эшләве. Шунда гына зур шәхес милләтебезнең горурлыгы булырлык егетләр, кызлар тәрбияли алырбыз дип ышанам мин. Менә исемедә бит инде Ак Калфак җәмгыяте бары заманда совет чорында ниндидер милләт мәсьәләсе аның кадәр шаулап, гөрләп теге реклама булара йөрмәгәндә бердән-бер Калфаклы сандугач дип композиторбыз Сара ханым Садыкованы атыйлары. Әлбәттә инде аның хезмәте, иҗаты, кигән киеме, тоткан юнәлеше нәкъ шул Калфагы кебек шундай ак, саф һәм ул бүгенге көндә дә без файдаланырга шундай мирас калдырды. Менә ни өчен бу җәмгыять Ак Калфак дип аталды? Аның шушы Сара ханым Садыковлар чорыннан килгәндер бәйләнеше бар микән? Әллә инде ул бүгенге көндә ниндидер бер символик мәгънәгә ия? Шактый менә чараларда без Калфаклы ханымнарны, туташларны күрәбез. Бу бер шундый шартлы билгеме, әллә инде ул милләтне күрсәтүче бер өлге булып торамы? Аклык, сафлык билгесе бит инде. Ак Калфак. Ул хатын-кызның бердән саклану чарасы булса, милли кием сыйфатында. Икенчедән, ул безнең милли элементыбыз, хатын-кызның гүзәллеген, матурлыгын саклый торган, күрсәтә торган бер милләтебез элементы булып тора. Һәм инде бүгенге көндә аеруча игътибар биреләдер дип уйлыйм мин. Менә шушы милли элементларны кулланып, үзеңне татар кызы, татар ханымы иттереп күрсәтә торган ханымнарга игътибар икенче төрлерәк дип уйлыйм, чөнки димәк, кешенең башында гына, хатын-кызның башында матур Ак Калфак бар икән, ул аның милләткә карашын тәрбияли башка кешеләрнең. Хөрмәтле тамашачылар, без хәзер кыска вакытта рекламага бүленәбез. Әңгәмәбезнең дәвамын рекламадан соң карарсыз. Хөрмәтле тамашачылар, без Сиринә ханым белән әңгәмәбезне дәвам итәбез. Сиринә ханым, менә әйттек инде, безнең Ак Калфак ул чыннан да татар хатының милли йөзен күрсәтә торган бер атрибут кына түгел, ул рухи халәте. Ләкин үз вакытында 90-нчы еллар күтәрелеше вакытында халык язучысы Мөхәммәд Мәхдиевка шундый сорау бирәләр. Мөхәммәд абый, менә сез шундый татар милләте өчен янып тора торган кеше, шундый әсәрләрегез, нигә сез бер вакытта да башыгызга түбәтәй кимисез дигән сорауга, ул миңа түбәтәй килешми һәм ул татарлыкны күрсәтүче бердән бер чара түгел ди. Әгәр дә хатын-кызның эчендә миллилеге шушындай бөтенесе булып та, чыннан да аңа Ак Калфак килешмәсә, андый чиракта булырга мөмкинме? Безнең әбиләребез элек-электән ак яулык ябынып йөргәннәр. Ул бит аклык, сафлык һәм тирә-якка сафлык тарата торган билге булып саналган. Шуның өчен инде бүгенге көндә дә, әгәр дә татар хатын-кызлары калфак кимичә башларына матур яулыклар бәйләп йөрсәләр, бу әлбәттә инде шулай күңел халәтеңне күрсәтә торган бер элемент булыр иде. Шуннан да бәлки бөтен кешедә брук инкубатордан чыккан кебек булырга тиеш түгел бит инде. Һәр кешенең үз йөзе, үз образы булырга тиеш дип саныйм мин. Һәм инде менә тамашачыларга әйтеп киттек, Сиринә ханым әле ул җәмәгать эше, мәгариф эше белән генә шөгыльләнеп калмый, ул
ижад кешесе, шагыйрә һәм бүген бит инде без шундый заманда яшибез, кая барган, кем белә булган, нишләп йөргән, нәрсә турында уйлап бөтенесе социаль челтәрләрдә күренеп барыла. Аның яшәү рәвеше дә, иҗаты да, һәм инде менә соңгы араларда социаль челтәрләрдә Сиринә Җиһаншина дигән шагыйрәнең бер артлы шундый шигырьләре күренә башлады. Әлбәттә, инде сез моңа кадәр дә яза идегез, ләкин бу кадәр продуктив иҗат әле күренмәгән. Бу күңел халәте үзгәрүме, әллә инде шушындай үзенчәлекле менә инде ноябрьнең уртасы җитте, һаман әле көз китәргә ашмыш шушындай табигый халәтме, нәрсәдән бу? Беләсезме, минем иҗади халәтем ул туганнан бирле башлангандыр дип уйлыйм, чөнки минем гаиләмдә әбиемнәр артистлары да бар иде аның, менә халык арасында йөри торган кешеләр иде. Үзенең әбием шигырьләр язып, ул әкрен генә пич янында үзенең җырларын җырлап, шигырьләрен сөйләп, менә мин шушы тәрбиядә үскән бала буларак, күңелемдә шушы моңнар, шушы иҗат салынган булган. Һәм ул, мин уйлыйм инде, Аллаһ Тәгалә тарафыннан бирелгән бер сәләттер дип. Мин инде ул сәләтемне яшермәдем, яшьтән үк яза башладым. Мин үзем Ибраһимның кызы, 15 яшьтән әтим әним янынан чыгып китеп, укырга китеп, шул укыган вакытта инде шигырьләремне язып, Авыллыклар газетасында бастырылып, шулай итеп, аннары инде яшьлек кияүгә чыгып, һәм дөнья мәшәкатьләре, гаилә мәшәкатьләре белән иҗатым кешегә күренмәде. Һәм еллар үтә, син өлгерәсең, хатын-кыз булып өлгерәсең, синең арттан кешеләр бара. Әгәр дә син шушы тормышның матурлыгын иҗат аша да хатын-кызларга, кешеләргә күрсәтә беләсең икән, ул үзеңдә дә канәгатьләндерү хисләре тудыра дигән сүз. Шуның өчен минем иҗатым күп кырлы. Мин табигать турында да язам, балалар турында да язам. Һәм ул инде көз белән генә бәйләнмәгән, еллар белән бәйләнгәндер дип әйтер идем. Шул урында бер шигырьне дә тамашачыларга укып ирештирсәк, әйбәт булыр. Рәхим итеп, менә бүгенге көндә бит инде тәрбия мәсьәләсе беренче урында тора. Мин сезгә бер шигыремне бүләк итәсем килә. Көне буе яңгыр ява тышта, күк капусы әллә тишелгән, тәрәзәдән урам күзлим бүген, яз яңгыры күптән көтелгән, бастырып ла ява язгы яңгыр, кар бузларны юып төшерәм, моңсу күңелләрне эретерлек иман нуры кирәк кешегә. Әллә нәрсә булды кешелеккә, мәшәкатьле бүген дөньясы, тик бер Раббим белә, иртәгәгә кая илтер тормыш арбасы. Күпме басу бүген пар җирендә, ничә еллар көтә җир ана, ырлыклары җир куйнына керсә, үз илендә итәр тантана. Шит илләрнең әзер-бәзеренә риза булып күпме яшәдек. Кара икмәк тәмен онта язып, гамбургерлар гына ашадык. Бер ваемсыз буын тәрбияләдек. Иманыбыз кая югалган? Кыйблабызны барлар вакыт җитте, тайпылмаска туры юллардан. Рәхмәт, бик эчтәлекле, бик мәгънәле шигырь. Әлбәттә инде шигырь күңел халәтенә әйтик бәйле, илһамга бәйле. Ләкин бөтен кешенең дә күңел халәте дә була, бөтен кешенең илһамы да була. Ләкин һәрбер кеше шигырь язмый, шагыйрә булмый, шагыйрь булмый. Менә бу халәт сезгә күбрәк кайчан килә, илһам кайчан каләмегездән эләктереп ала да Сиринә ханымның утырып язарга кайчан вакыты була? Иҗат кешесенең вакыты ул төннәрен дип әйтик инде. Әле хезмәтебез бар, Аллага шөкер. Яныбызда яхшы кешеләр бар, безне менә шулай иҗатка дәртләндереп тора торган. Чөнки аралашу даирәсе киң булу сәбәпле һәрбер көнне ниндидер кешеләр белән аралашасың, очрашасың, аларның язмышлары синең күз алдыңда булса, һәм инде шуны күңел дәфтәреңә теркәп куясың да. Төннәренме, яки иртәнме, шушы хисләр шигырь юллары булып тизелеп менә языла. Бүгенге көндә сезнең ничәләп шигырь бар инде, Сиринә ханым?
300-ләптән артыктыр инде ул. Минем әле санаганым да юк. Җырларым да бар шулай ук. Балалар җырлары да бар. Ләкин әле алар теге зур күләмле аудиторияга чыкканнар түгел. Киләчәктә ала бирсә, мин әле дәвам итәрмен дип уйлыйм. Селина ханымның шагыйрә булуына гаҗәпләнәсе түгел, чөнки Мөслимдә буенда туган кызлар сәләтле, әйтик, Мөслим үзе вакытының Наис Гамбәрләре белән, Зөлфәтләре белән, Фуат Садриевлар, Шәмсия Җиһангировалар белән татар әдәбиятында урын алган район һәм инде бүгенге көндә дә бик күп укучыларны куандырып яши торган, гомумән әдәбиятка йөз белән, сәнгатькә йөз белән борылган районнарның берсе. Менә әлбәттә инде кеше бүген шигырь укый, әдәби әсәр укый, кулына китап алмаса да, алар социаль челтәрләрдә укып, кешенең куйган лайкларыннан, комментарийларыннан без белеп торабыз, кеше барыбер кызыксына. Ләкин бит әле иҗат кешесе ул бер үз хисен генә язмый, ул берләштерә, гомумиләштерә, күзәтү ясый, ул үзенекенә, ләкин укучы син язган әйберне укыгачтан аны нәкъ синең күңел халәтең дип, ул шушындый хәлдә калган икән дип тә уйларга мөмкин. Менә бу мәсьәләдә сез ничегрәк уйлыйсыз? Нинди шалтыратулар, я булмаса танышларыгыз ниндидер бу мәсьәлә буенча үзләренең фикерләрен җиткергәннәре юкмы? Бар инде, әлбәттә бар, чөнки менә сез әйткәнчә, мин бит инде бик активлашып киттем соңгы араларда, чөнки вакыты җиткәндер, ул хисләрне чыгарырга вакыты җиткәндер. Ул хисләр инде күңел халәтен генә түгел, ә менә кешелекнең тормышка карашын күрсәтә торган шигырьләр, иҗатым менә шулай туа дип әйтәм. Ул минем үземнең генә язмышымда түгел, шигыремдә кеше язмышлары, ялгызлыклары, бәлки киләчәге шулай күрсәтелә торгандыр. Ул күңел халәтен үзеңнекен генә түгел, гомумән кешелекнекен бирә торган. Иҗат кешесе ул үзе өчен генә яшәми, кешелек өчен яши. Мин менә әлбәттә инде гаиләмне башлап җибәрдем. Монда балаларым үсте, оныкларым тәрбияләнә. Менә шушы гаилә кыйммәтләре, торган җиренне ярату хисләре ул шигырьләремә дә күчкән бит. Әлбәттә инде иҗат әле ул газап та диләр бит. Чөнки кайбер чагында әйтәсе килгән фикереңне кеше дөрестә аңлап бетермәскә мөмкин. Аннан инде менә иҗатта үз үзеңне табарга да кирәк бит әле. Синең иҗатны башкалар белән бутамаслык дәрәҗәдә кадәр үз табышларың, үз ачышларың да булу шарт. Һәм инде аның тирән фәлсәфәсе дә булу мөһим. Һәм инде бүген ул иҗатка карап кеше шул чорга бәя бирергә, әйтик, сез яшәгән мөхиткә бәя бирергә мөмкин. Һәм инде алар барысы да киләчәккә кала торган. Әйтик, сез язар өчен теманы каян аласыз? Яшьләрдән сөйләшкән вакытта алар әйтә, менә тема язарга диләр. Менә сез каян аласыз аны? Балалар белән эшләгәндә, менә балачак темасы якын миңа. Табигатькә чыксам, мин әлбәттә инде менә табигатьнең матурлыгын күрергә тырышам, шулай туры килә. Кешеләр белән уралашканда темалар барлыкка килә. Урамнан бер генә эт үтеп барса да, менә Сукбай дигән бер шигырем бар. Ул чынлап та Сукбай язмышлы кешеләр дә бар бит. Менә шуларга карап, бәяләп, уйланып, язмышларны ниндидер хисләр аша чыгару, менә иҗат кешесенең инде ул каләм осталыгыннан торадыр. Мин әле бик ул кадәр үземне шагыйрә дип хис итмим. Каләм тибрәтеп генә дип уйлыйм, шигырьләрем байтак кына инде. 300-гә якын җыелгачтан инде ул каләм тибрәтүче генә дип әйтү аз булыр. Китабым юк бит әле бүгенге көндә, булыр ала бирсә. Алла бирсә, булыр.
тағы менә Жыйынтыкларга иҗатка кердик. бәйле миндә шушындай сорау. Кайбер чиракта ират шагыйрьләр, хатын-кыз шагыйрәләр, хатын-кызлар ныкы бераз түбәнрәк, алар шәхси хисләр белән генә маугалар дигән фикерләр дә йөри. Бик сирәк хатын-кыз иҗатын ирләр иҗаты диләр. Бәлкем ул ирләр иҗатында да инде әллә ни югарылык булмаска да мөмкин. Менә сез үзегез андый бүленешкә ничегрәк карыйсыз? Мин сезнең фикерләр белән килешәм. Ират гомер буе атта чаба торган ир-егет булган. Шуның өчен алар көчле, батыр, матур булганнар һәм үзләре артыннан милләтне, дәүләтне, хатын-кызны, гаиләне ияртеп бара торган булганнар. Һәм аларның иҗатлары да әлбәттә көчле. Ләкин иҗатта андый бүленеш хатын-кызларда да бит көчле шәхесләр бар. Төрле темаларга, төрле стильдә яза торган хатын-кыз шәхесләр бар. Димәк, бүгенге көндә безнең җәмгыятебез ират белән хатын-кызны тигезләштерде. Һәм инде мондый бүленеш, бәлкем инде тормышта да хатын-кызның роле, иратның роле дип бүлеп карарга түгел, менә атта бергә тигез чабыша торган хатын-кызлар, иратлар дип мин әйтер идем. Хөрмәтле тамашачылар, безнең бүгенге әңгәмәбез шуның белән тәмам. Әңгәмәгез өчен бик зур рәхмәт, Сирина ханым. Яңадан очрашуларга кадәр сау булыгыз. Рәхмәт, сау булыгыз.